Мен Расул Байгелдин булам. Раят Валиев Белар тегіті менен менің китабым була инде. Менің китаптан менің өлүшү Айтурекай генә дип атала. Онда үз повесім инген. Повестарда бүгүнкү турмуш сагылыштагы әрге бізде йөргөн, бирге яшәгән кешеләр, замандаштарым турасында күбрәк һәм тәүге поездка әгәр тукталып китсәк, ул Айтурекай генә дип атала. Бүгенге заман түрәһе, уның эшкә, тормышка карашы анда сагылышта бар. Икенчесе Айлау дип атала. Монда бүгенге безнең тормыш, чөнки бүгенге тормышта бит инде мөмкинчелектер күп, айлап алу мөмкинчелектер күп. Мына ошол юктта барасак һәм өченче повесть ул атала безнең Матрица дип. Матрица үзе, мына Матрица дигән киноны күптәр карагандыр. Шуннан сыгып фикер йөрткәндә, бу әдерәк фантастикага кагылып китә. Һәм анда безнең бүгенге ысынбарлык, шул ниндәйдер фантасмагорик hükmetkile birleğinde. Muğayım kitapты укучулар yılı kabul edilip ümit etem. Сол инде.